Uzun-uzoq yıllardan soң sizni bugun studiyamizda men Роза Хабибуллина сәламлим, алға таба төп темалар турында. Біреулер ябыгырга вәгъдә итә, икенчеләре эшне алыштырырга, Печаллыда вәгъдәләр йөгереше узды. Мультфильм карарга 300дән артык СВОда катнашучыларның балалары килде. Печаллыда әти көне узды. 1 январдан эшләүче пенсионерларның пенсияләрен индексацияләү яңадан башланачак. Россия социаль фондының Татарстан Республикасы буенча бүлеге мәгълүматы буенча, эш булуга карамастан пенсия алучыларның барысына да арту тәэмин ителәчәк. Әмма хезмәтен дәвам итүчеләрдә һәм инде эштән китүчеләрдә түләүләр үсеше төрлечә булачак. Быел президент тарафыннан имзаланган үзгәрешләр нигезендә эшләүче пенсионерларның пенсияләре хәзер эшләмәүчеләрнең түләүләре белән беррәттән индексацияләнергә тиеш. Хәзерге вакытка кадәр пенсионер эштән киткәннән соң гына индексация ала алган. Теперь все пенсии отделения социального фонда по Республике Татарстан будет индексировать независимо от выполнения трудовой деятельности. Особенность механизма повышения заключается в том, что индексация применяется не к выплачиваемой пенсии, а к ее установленному размеру, который учитывает все индексации за периоды трудовой деятельности. Такой вариант предусмотрен для того, чтобы пенсионеры смогли получить более существенную прибавку в результате индексации. Пенсионер эштән киткәндә 2025 ел өчен индексация буенча өстәмәгә өстәп, ул пенсияны арттырачак. Аның күләме аның хезмәт эшчәнлеге вакытында үткәрелгән барлык индексацияләрне исәпкә алып исәпләнәчәк. Нәкъ менә шуңа күрә гыйнварда максималь арту элегрәк эштән киткән пенсионерларны көтә. 2025 елда Яр-Чаллыда безнең Ишегалды республика программасы буенча 79 Ишегалды территориясын төзекләндерәчәкләр. Комсомол районында яңартулар 35, Үзәк һәм Автозавод районнарында 22, Ишегалдына кагылырга тиеш. Исегезгә төшерәбез, 2025 елда программа Татарстанның 16 муниципаль берәмлегендәге 675 Ишегалдын кылышлаячак. Барлык эш төрләренә 10 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Төзекләндерү проектлары турында халык белән ел ахырында фикер алыштылар. Төп эшләр март айында башланыр дип планлаштырыла. 5-нче шәһәр хастаханәсенең яңа бинасын 2026 елда Яр-Чаллының 400 еллыгына төзергә мөмкиннәр. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәхтиев хәбәр итте. Проект әзер, исегезгә төшерәм, 5-нче шәһәр хастаханәсе шәһәрнең иң зур медицина учреждениеләренең берсе. Республиканың 17 районы халкына хезмәт күрсәтә. Я думаю, что и раис Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Миниханов к 400-летию города Набережные Челны и к 50-летию выпуска первого автомобиля КАМАЗ к 2026 году обязательно сделает жителям полумиллионного города и всего Закамья такой хороший, нужный и важный подарок. Мы на это надеемся. Мы должны взять на себя, и думаю, возьмем обязательства, получить проект, получить госэкспертизу и дальше уже проявить все таланты для того, чтобы защитить этот проект на уровне Российской Федерации, Министерства здравоохранения, Министерства финансов и его реализовать. Он непростой. Әгәр сезне проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Біреулер ябыгырга вәгъдә итә, икенчеләре эшне алыштырырга. Яр-Чаллыда традицион вәгъдәләр йөгереше узды. Анда оттыручылар да, җиңүчеләр дә булмады, катнашучылар вакытка йөгермәде. Төп шарт алар үзләре сайлаган дистанцияны үтү иде. Безнең төшерү төркеме йөгерүчеләр белән аралашты. Динар Артемьева һәм Илсур Сирашиев Казаннан Чаллыга туганнары янына килгәннәр. Алар бергә яңа елны билгеләп үткән. Пара 2025 елны вәгъдәләр йөгерешеннән башларга карар кылган. Бег зашел у нас как образ жизни, и это прям очень символично, потому что обещаний на 2025 год много, а одно из них это удачное восхождение на Эльбрус. Любимая сказала то, что бежим. Я говорю, хорошо, бежим. Единственное мое вот сейчас реальное восхождение на Эльбрус это в 2025 году. А еще одна цель будет еще лучше. Мы сейчас готовимся к своему первому марафону.
Барлыгы 100дән артык кеше җыелган, кайберәүләр гаиләләре белән килгәннәр, кемдер кыш бабай булып киенгән. Катнашучылар үз вәгъдәләрен күкрәгенә яки аягына беркетелгән кагазгә язганнар. Алар аның белән йөгерделәр дә. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары үзләренә нинди вәгъдәләр бирде соң? Я дала обещание исполнить все свои цели, а нарядная просто, чтобы зарядиться новогодней атмосферой и всех вокруг зарядить новогодней атмосферой. Я ученик 11 класса, и я пообещал себе сдать ЕГЭ на отлично и поступить в университет, который в моих мечтах. Я уже второй год на забеге желания. В том году я пожелала себе квартиру, и через полгода мое желание исполнилось. А в этом году я желаю ремонт. В этой квартире евроремонт и путешествие. Каждый год в этот день я прихожу сюда на работу и всегда завидую этим людям, которые так начинают год. И в этом году решила пробежать сама. Пообещала себе заниматься спортом регулярно. Надеюсь, сбудется. Я за компанию, спасибо. Вәгъдәләр йөгереше полилингваль мәктәптән ерак түгел Ярбуй паркында узды. Катнашучыларга 2025 метр һәм 5 километр озынлыктагы дистанцияләр тәкъдим ителде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Яршалыда әти көне узды. Бу шул ук исемдәге проект. Ул автошәһәрдә 22 елдан гамәлгә ашырыла, махсус хәрби операциядә катнашучыларның балаларын мультфильм премьерасына чакыралар. Бу юлы кинотеатрга 300дән артык бала килгән. Аларга әкият күрсәтүдән тыш бүләкләр дә тапшырылды, тулырак алдагы материалда. Бу юлы кинотеатрга бер хәрби хезмәткәр дә килгән иде. Ул әлеге чалда дәвалана, шуңа күрә хатыны һәм кызы белән бергә чарага килгә алды. Ираларга шулай ук бүләкләр дә тапшырылуына гаҗәпләнгән. Очень приятно, потому что все равно, что не забывают про нас, все вот это делают. И ребенку приятно, приятно ребенку, приятно мне, поэтому большое спасибо. Хәрби хезмәткәр ялга кайткач күбрәк вакытны гаиләсе белән бергә үткәрергә тырыша. Ждет папу каждый раз в отпуск, как праздник для нас. Вот на самом деле эти 2 недели пролетают для нас очень незаметно. Когда он приходит в отпуск, очень незаметно. Для ребенка это праздник. Как-то так проходит. Заранее планируем чуть ли не каждый день, каждый час, как мы это проведем. Ребенка забираем со школы, чтобы было запомнить. Мультфильм карарга 300дән артык бала чакырылган. Алар барысы да СВОда катнашучыларның балалары. Күпләр кинотеатрга әниләре белән килгән. Дети очень-очень сильно рады. Даже когда узнали, нас позвали в кинотеатр на мультик, они прямо с удовольствием шли и спрашивали уже с утра: мама, когда мы пойдем в кинотеатр? Мы пришли с хорошим настроением. Нам очень нравится, когда нас приглашают на такие мероприятия, особенно для детей. У меня 3 детей. Каролина, Максим, Амина. Самый младший, самый счастливый ребенок, наверное. Все мероприятия, это она впереди планеты всей летит. Муж у меня по мобилизации ушел, поэтому все мероприятия, которые предоставляет администрация города, мы на них стараемся участвовать. Какие-то концерты, мероприятия, вот эти даже кино. Очень интересно. И большое спасибо. Проектны гамәлгә ашыра башлаганнан бирле бу уздырылучы 25-нче чара булды. Благодаря нашим партнерам, спонсорам мы сегодня даем детские подарки, очень хорошие, на стол, для стола, для родителей тоже есть подарок, чтобы на стол можно было накрыть. И, конечно же, сам просмотр мультфильма, арендовали кинотеатр, самый большой зал на 350 человек. Балаларга тагын татлы сыйлар, попкорн һәм эчемлекләр тапшырылды. Проектны оештыручылар әти көне киләчәктә дә тормышка ашырылыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.